Соң булса да, хат язарга булдым. Яуда ятып калган бабама. Манзара тапшыруының алып баручысы Илдар Кыямов хатны үзе язган, үзе укый, бабасына җиткерә. Мондый мөмкинлеккә ия булгач, тамашачылар да хатлар яудыра гына 500ләп килгән инде. Гади генә хатлар язмыйлар, бүтән күңелләрен салып язалар. Бабаларның фотографияларын, тарихи фотографияларын җибәргәннәр. ТНВның иртәнге тапшыруларында аларны укый башладылар инде, хатлар рус һәм татар телләрендә. Ты погиб на войне очень молодым. Моя мама часто вспоминает тебя. 75 ел үтсә үтте, тик калмадың югалып дип яза Фәүзия ханым. Өлкәннәр дә, мәктәп укучылары да яза, хатлар кечкенә авыллардан, илнең зур шәһәрләреннән дә килә. Бу акция безнең буыннарны бәйләү өчен оештырылган акция. Бәлки хәзерге заманда яшәгән тамашачыларыбызның әйтмәгән сүзләре калгандыр, рәхмәт сүзләре, сагыну сүзләре калгандыр. Шундый сүзләрне артистлар да, республикабызның башка танылган шәхесләре дә җиткерә. Әйтәсе килгәннәр сүз белән дә, шигырь белән дә, җыр белән дә агыла. Җиргән йолдызның койрыгы бырла диләр таңнарда. Сугыш турындагы киноларны да син карарга яратмыйдың. Мин үзем дә үкенәм, нишләп мин аннан сорамадым икән? Менә шушы үкенечләрем миңа, бабайга хат язарга этәргеч булгандыр дип уйлыйм. Әлеге форсатны тудырган телерадиокомпанияга мин чиксез рәхмәтләремне әйтәсем килә. Тамашачы язган барлык шигырьләрне җиңү паркында укырга иде исәп, әмма пандемия сәбәпле видео хатларны студиядә яздыралар. Үзебезнең архивта булган, сугыш чорына багышланган җырлар, концертлар белән чиратлаштырып, үреп, менә шушы бер блок ясап, 9 майда эфирга кую нияте белән йөрибез хәзер. Быел парад булырмы, юкмы, әлегә билгесез, әмма батырларга хатлар яңгыраячак. 9 майдан соң да бу чара дәвам итәчәк. Хатларны бүген дә экраннарда күрсәтелгән электрон адреска җибәргә мөмкин. Айгөл Бәдретдинова, Алмаз Зиятдинов, Вадим Илларионов, Яңа гасыр каналы. Яз яхшы хәбәрләр алып килә. Яңа гасыр каналында дөнья күргән җылы эзле фильмын кабат карарга телисезме? Күп санлы тамашачылар соравы буенча фильмның барлык серияләрен хәзер tnv.ru сайтында карарга була. Республиканың барлык төп хәбәрләрен, тапшыруларны һәм фильмнарны иң яхшы сыйфатта TNV YouTube каналында карагыз.